Гауганың исеме җисеменә туры киләме? Әйе. Гауга белән танышуны нинди җырдан башларга? Алсу. Үзегезнең җырларыгызны тыңлыйсызмы? Бик сирәк концерт үткәч бик авыр карап чыгарга тагын бер тапкыр. Әмма кайсы бер җирләрен ошатып калам. Бик әз җирләрен. Тулысынча бик ошатып бетмим. Гел нәрсәдер үзгәртергә тиешмен дип калам. Сез татар рогы легендасы булырга теләр идегезме? Кемдер шулай әйтеп йөри инде. Оскар легенда дип. Мин шуңа ышанып йөрим. Иң яраткан һәм яратмаган җырчыгыз? Иң яраткан татарчамы әле бөтен дөньядамы? Бөтен дөньяда. Иң яратканнары бик күп. Берсе булсын, Мик Джаггер булсын. Яратмаган әйтәлмим, чөнки аларны ничектер читтән үтеп китәм, ошамаса. Мәсәлән, ни за что тыңламас идем дигән. Андыйлар юктыр. Нинди начар җыр булмаса да, кешенең ниндидер гүзәллеген күреп була. Күрәсең килсә. Сайлау мөмкинлеге булса, сез чибәр булып туур идегезме? Яисә акыллы булып? Акыллы булып. Менә акыл кермәде шул. Нәрсәне һәр кеше үз гомерендә бер тапкыр булса да эшләргә тиеш. Кеше үз гомерендә бер тапкыр эшләргә тиеш. Бер тапкыр булса да. Бер тапкыр булса, тын алырга. Үзегезнең балаларыгызны нәрсәгә өйрәтер идегез? О бик күп әйбергә. Татар теле, музыка булсын һәм малай булса баскетбол уйнарык бергә. Үз индивидуальлегегезне ничек табырга? Һәр кешедә ул бар, балачактан башлап, шул әти-әниләре сезгә ярдәм итсә, шул якны ачып җибәрергә. Үзегездә ничектер яраткан хоббиегез булса, ниндидер рәсем төшерү, музыка, спорт булса, шунда тартылсагыз, шул якка китәргә кирәк, чөнки инде икенче якка китсәң, сезнең индивидуаль ягыгыз ничектер күмелеп калырга мөмкин. Гауга группасын тыңлаучы аудиторияның күпчелеген кызлар тәшкил итә. Сезнең фанаткаларыгыз белән йөргәнегез булдымы? Бер тапкыр гына. Үзегезнең брендыгызны тудыру теләге бармы? Бренд или мерч? Брендмы? Бренд. Бренд. Андый фикерләр булгандыр кайчандыр. Әлегә андый фикерләр юк. Планнар да юк. Ничек килеп чыгыр? Группадагы һәр кешенең бер уңай, бер тискәре сыйфатын бар. Ярый, Искәндәрдән башлыйм. Искәндер иң якты, иң өлгерт малай. Әмма репетиция соңга кала. Марат бик кызык кеше, әмма ачылып бетми. Без бик ничек әйтим, репетициядан калсак, инде анда әзрәк бәйрәм итеп утырып калсак, шунда ачыла башлый. Репетиция вакытында бик ачылмый. Чё вы так играете плохо, дия. Шул грешил сүзегенә. Альберт бөтен яктан да уңган. Ул гелдә, ул соңга да калмый, гел безне тартып бара алга. Әйдәгез менә шушы җырны тагын бер тапкыр уйныйбыз ди. Әйдәгез бу концертка шушылай киеник ди. Начар ягы, белмим, әйтәлмим дә, юк кебек минем өчен. Бардыр да инде, минем өчен күренмәде. Тимур безнең яңа музыкантыбыз, ул да гитарда. Аның да яхшы яклары бик күп, шәп уйный, гел ниндидер җыр ясалып бетмәсә, әйдәгез менә моны тагын ясап карыйбыз, әйдәгез менә моны кертеп карыйбыз дия. Кире ягыннан әзрәк усалрак. Һәм Наил калды. Наил безнең тагын бер яңа музыкантыбыз. Ул бас гитарда уйный. Ул бик шәп уйный, бик харизматичный.
Үзенең берничә төркеме бар. Английсча җырлый, русча җырлый. Һәм инде бездә бас-гитарда уйный. Аның кирәге ул да соңга калырга ярата. Репетиция. Без шуңа көтеп утырабыз. 4-5 кеше җыелабыз да бер кешене көтеп утырабыз. Үзең калдың? Үзем яхшы якларда. Анысын белмим. Булай җырлар яхшы килеп чыга бай. Ә начары без ул җырларны бик каты иттереп халыкка кертә белмибез. Ничектер ялкауланам, шул җәелеп ятам да. Я йокы булса, я икенче вариант эшләргә булса, мин йокыны сайлыйм. Гаугада иң гаугалы кеше кем? Гаугалы. Ситуация карап. Гади тормышта. Гади тормышта анды юк, барсы да бер төрлерәк. Сезнең иҗатка карата ишеткән иң авыр сүз? Алар истә дә калмый. Булса да берничә тапкыр булгандыр инде. Якыннардан ниндидер тәнкыйть ишеткән булдымы? Начар яктанмы? Булмады. Менә бер тәнкыйть искә төште. Бер хатынмы, кызмы язган иде. Габдулла Тукай моны ишетсә аптырар иде. Мин аңардан көлдем генә инде. Шундыйрак булган иде. Мин булачак концертка бер генә җыр тыңларга килә алсам, ул нинди җыр булырга тиеш? Барсы да йөрим. Берәү генә. Яңгыр астында булсын. Синең өчен мәхәббәт нәрсә ул? Нанда бик күп сүз кирәк. Күп сүз булсын? Күп аңлату. Булай кыскача әйтсәң, кешегә ышану һәм инде аңа һәр чакта ярдәм итү, якын булу шуларак булсын, кыска булса. Озынрак булса? Озынрак булса, мин аны турыда бик күп әйтәләм. Шуңа әйдәгез, монда туктап тормыйбыз. Бу соңгы сорау иде, рәхмәт. Соңгы? Ну ярар.